Исәнмесез, бүкін темасы тапшыруы студияда Рошния Сибатова. Бүгін біздің қонағыбыз танылған язушы Зифа Қадырова. Исәнмесез. Зифа ханым, менә безгә дә шундый бәхет тәтеде сезнең белән очрашырга. Белемчә, сезнең бит инде графигыгыз алдан төзелгән, һәрбер көн алдан язылган. Кайларда йөрисез, менә кайларга барасыз? Кайларга чакыралар, бүтән җиргә йөрергә тырышам. Бер генә очрашуында калдырганым юк. Нинди генә ситуация булмасын, мин һәрвакыт тәгаенләнгән очрашуларны үткәреп барырга тырышам. Бүтән Татарстан буйлап йөрибез инде, Башкортстан, Оренбург, Москва, бүтән җирләрдә булган, күп җирләрдә булган бар. Бүтән җир йөреп бетереп булмый инде. Но татарлар кайда чакыралар, шунда йөрергә тырышабыз инде. Балаларның вакыты булганда балалар йөртәләр. Димәк, сезгә балаларыгыз булышалар йөртә. Балалар кайсының ял көне туры килә, шунысы йөртә инде. Я вакытны ялалар инде. Шуңа күрә әле мөмкинчелек булганда йөрергә рәт булганда йөреп калырга тырышабыз инде. Кая барсаң да халык шул хәтлек җылы кабул итә. Менә Түбән Камаллар шуның белән истә кала, аның аксакал ниләр, түбәтәйле бабайлар ике рәт абызны килеп утыралар. Менә мин беренче тапкыр куркып та калган идем инде. Хәзер инде как бы без алар белән дуслашып беттек инде. Мин килү белән аларны икенче тапкыр булганда инде килү белән карыйм, бу бабайлар килде микән дип инде. Конечно, тормыш китеп утыра, кем бар, кем юк дигәндә инде. Но аларның килүе зур дәрәҗә минем өчен, очрашуга килүләре. Зифа ханым, менә иҗатка кирип китү турында да бер-ике сүз әйтеп алыйк. Әле сез бит инде бик соң киләсез иҗатка, шулай бит кулыгызга каләмне бик соң гына аласыз. Менә сезнең анда интервьюларыгыздан укып була, сез анда ирегездән, якыннарыгыздан качып кына, үтүкли торган такта өстендә генә башта язгансыз, бит инде бик курыккансыз, үзегезнең кул эшләрегезне анда күрсәтергә кимгәдер. Менә бу кайдан гомумән, ничек булды менә бу иҗатка килеп керү? Беләсең, мин гомер буе төзелештә эшләгән кеше. Әле Түбән Камада менә берничә ел без йөреп эшләдек инде. Электромонтажник булып эшләдем, ирләр арасында, ир-ат алар арасында. Менә эшлибез, ашыйбыз, йоклыйбыз дигән кебек нәрсәнедер үзгәртәсе киләдер. Тормышта нидер үзгәртәсе. Булай гына яшәргә ярамый дигән уй киләдер. Нәрсә эшләргә, ничек үзгәртергә, мин моны белмидем, аңламыйдым. Шушы әйбер миңа килде 48 яшымда гына. Мин төнлә торып утырдым да, нәрсә эшләргә белмәдем. Конечно, этәргиш булды, тормышның авыр мәле. Менә шушы авыр вакытта үземне үзем коткарып калдым. Шушы каләмнәр белән, шушы кагаз белән мин әйтәсем килә инде, хатын-кызларга бигрәк тә бүтән әйберне кешегә сөйләп булмый. Шуңа күрә мөмкин эшлегез булса, авыр чакларда салыгыз бүтән күңелегезне кагазга, кагаз бүтән язган вакытта үз хаталарын аңлыйсың, үз ниндидер җайсыз якларны аңлыйсың. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, бу бер чыгу юлы. Менә мин шул чыгу юлын эзләп килеп кирдем. Мин әдәбиятка киләм дип килмәдем. Мин шушы чыгу юлын эзләп язган кеше, язучы булам дигән кеше түгел мин. Халыкның булай элебаларында мин уйламадым. Аның турында уйлау да булмады. Нинди авыр мәл булды? Тормышта булай инде, гаиләдә төрле чаклар булай инде, балалар белән проблемалар килеп чыга. Ансыз тормыш бармый, һәркемнең дә тормышында була торган әйбер инде. Менә шушы вакытларда әйтәсем килә инде, Ходай Тәгалә үзе мине китергәндер моңа дип. Менә сез менә беренче китабыгызны менә нәшрияткә тапшыргансыз. Менә шул вакытта уйладыгызмы, менә шуның ахыры шундый зур популярлык, шундый зур ажиотаж белән тәмамланыр дип? Нәрсә күз алдыгызга килде? Нәшрият алмады мине китапларны. Мин китапларны беренче 100 штук кына чыгарып карадым. Үзебезнең юбилейга 100 штук чыгардым мин. Беренче менә шу Сөмбел китабын. Аннан соң инде мин әйтәм, бу кайда ятыр микән 100 китап?
Ул шундай тиз таралып бетте. Мен аптырадым инде. 100 китап чыгарсаң, ул бик кыйммәткә төшә ул. Аннан соң инде тагын бер 100-не чыгардым. Ансы да бетте. Шушы килә башладылар. Сагынырсың мин булмам, иң беренче язган әсәр инде ул. Һәм шул ук елны 9-нчы елда инде язмырсың. Ул Башкортстанда лауреат исеме алды. Миңа да аптырап калдым инде. Аннан соң мин 9-нчы елның ахырында эзләп киттем Казанның Казанга бардым. Казанда эзләп табып издательство, шунда мин яңадан 1000 итеп чыгардым да, аннан соң инде 1000 дә бетте. Башта куркасың, аны кая куярмын, кайда ятыр бу дип инде. Ләкин алар җитми башлады. Быел мин сагынырсың мин булмамны. Ул үзенә күрә бик уңышлы, бәхетле китап булды дип әйтим инде. Мин быел аны 9-нчы тапкыр чыгардым. Мен бу китап үзенең шул хәтле аның спектакле дә бара, аның киносын да төшерәләр. Язга ала бирсә, менә бу кино да прокатка чыгарга тиеш инде. Татарстан, Үзбекстан проекты буенча. Һәм мен менә китапларның барысы да диярлек спектакль итеп алып куеп баралар. Яңадан бер китап калды. Хуҗасыз бак. Бу менә быел гына чыккан китап. Зифа ханым, әмнә шундый кешеләр йотлыгып укырлык сюжет линияларын кайдан уйлап табасыз? Ул реаль тормыштан алынган бит барсы да, шулай бит белүебезчә. Реаль тормыштан алынган, монда кирәк, ничек әйтим, художник ниседә кирәктер инде. Без кешене реаль тормыштан без алар белән бер рәттән яши алмыйбыз. Без аның көндәлек тормышын күзәтә алмыйбыз, без аны ичке хисен халатын белә алмыйбыз. Бунысы үзеңнән тора. Үзең кичермәсәң, кичермәгән әйберне кешегә дә биреп булмый. Шуңа күрә һәрбер китапта күпмедер дәрәҗәдә мин үземнең дә язмышым керә, үземнең кичергән хисләр дә керә. Мин тукталам гади генә кешенең иң гади кайбер әйберләр. Шушы гади генә әйберләр кайбердә тормышта зур урын ала. Шул гадилектән ниндидер төгәл бер әйбергә китерә дип әйтәсем килә инде. Мин әллә зур ниләргә кагылмыйм. Миңа беренче чиратта гаилә темасы гына кызык. Гаилә бүгенге көндә тормыш тук шул хәтлек яхшы тормышта да без нәрсәдер җитми. Кеше эзләнә, кешегә жан азыгы җитми. Менә шушы гади генә әйберләр, балалар проблемасы. Мин күтәрәм шушы гади генә әйберләрне. Гади генә проблема гаилә темасы. Зифа апа, карагыз әле, сезнең китапларыгыз рус телендә дә бастырылды бит, шулай бит. Менә бу ничек килеп чыкты? Сез үзегез моны карадыгызмы шулай вариант буларак? Яисә кемдер сезгә мөрәҗәгать иттеме? Мөрәҗәгать итә башладылар. Кешеләр, чөнки татарлар укыйлар, безгә дә укырга кирәк, безгә дә бирегез, безгә дә бирегез. Безгә дә ни дигәчтен инде мин шуны тәрҗемә иттерә башладым. Хәзерге көндә эшләнеп ята 4-нче китап көтеп узган гомерне редактор иттеләр. Алла бирсә, быел ел ахырынаракмы мин аны рус телендә чыгарам дип уйлыйм инде. Моннан миңа бик нык ярдәм итә Челнинский известия газетасы. Алар аны үзләре тәрҗемә итеп, үзләренең читательләренә бирәләр. Һәм ул вакытта аларның 14 000 подписчиклары, 5 000 булай свободный продажада. Аны таксистлар Ижевскига ташыйлар инде ул газеталарны. Ул иртән халык килеп утыра, җомга көнне чыга инде ул. Чыкканда редакция халык килеп утыра да, газетны көтеп утыралар. Уже әле газета килмәгән, укучылар килеп утыралар. Аннан соң шунда утырып укыйлар да, аннан обсуждение башла. Булар төшке ашка кичкә кайтып китәләр. Менә редакция кешеләр шулай диләр инде. Әле менә алар бастырма бер генә китап калды, анысы да яңа китап кына. Булар бүтән нине газетаны биреп баралар. Газетада инде үзләре тәрҗемә итә, үзләре итәләр. Калганнарын инде китап итеп чыгарыш өчен серьезный редакторлар кирәк, аны эшләтергә кирәк, аны эзләргә кирәк, ул яхшы редакторны әле редактор иттерлек. Сезнең әсәрләрегез бит инде хәзер сәхнәдә дә куела, шулай бит беренчеләрдән булып ялгышмасам, Ершалланың драма театры бу эшкә алында. Үзегез менә спектакльләрдә утыргач ничек ошыймы сезгә?
Бүтін әйбір білен келіші бітіп болмай енді ол режиссер өзінше көре, мен өзімше көрем, аларның өзнесі шулайда халық башта қабыл ете алмады язмышсына онды, чүнки аның ақыры бүтінлей башқаша біте енді сағынырсың. Мен білмем, мына 4-ші ел бары, бүгінгі күнде де Шаллы театрында заллар тула. Шушы язмышсына 4 ел бола, бара мартта мына 4 ел бола. Хаманда әлі заллар тула. Біз енді бұл спектакль білен қайлардағына, Мәскеуде де болдағыйма, Қозанда, Алескар Камалда, Тинчуринда да болдақ бұл спектакльлер білен емі. Мен шушы 2 спектакль Шаллы театрының ой сайын қойылатырған нелер аларының. Һәм шулық вақытта Әлмәт театры. Мин алар белән спектакль чыга, мин алар белән күпмедер дәрәҗәдә районнарга, Казанга чыккалы мен дейме. Мин алар белән эшлим, мин үз эшем белән мин китап халык белән аралашам, автографлар белән китаплар сату оештырабыз инде. Спектакльләр белән бергә мин дә шулай чыккалы инде. 5-6 апрельдә Буа театры Түбән Камага килә, шуңа күрә unutmağız, тілеген кішілер билетлер аларға. Нинди спектакль? Бәхетке ул кайдан. Зифа ханым, білу бішше бит менә интернет шығанақлардан, инде басмалардан, сіздің тұрмышығызда көптен төгіне шынды көңілсіз генә оқиға болған, сіздің бақша йортығыз янған, хаманда көп кенә қол язмаларығы сіздің сақланған болған. Менә кешедә тұрып izleyim инде, бір жердә тұрып қалмадым икән дип инде бик күп язылган нәсерләр, алар шәһәр формасында язылган нәсерләр, мин алар очрашуларга гына йөртәдерим инде, бер җирдә басмада юк инде алар. Шуңа күрә бик кызганычына шуларның югалуы. Өйдә таптым 2 папка, яңадан калын 4 папка халык хатлары, менә кешеләрдән килгән кулдан язылган хатлар, менә шулай калын хатлар, мани папкалар. Менә алар бик кызганыч. Мин аларны бик яратып укый торган идем. Даже киләчәктә уйлыйдыр, юк бу хатлардан бәлки бер китапта чыгарып булмасмы дип шушы хатлардан гына торган. Янгынның сәбәпләрен ачыкламадыңызмы әле? Бар инде аның сәбәпләре. Һәр вакыт мичтән чыга бит инде ут. Чыккан, янып беткән всё. Аны инде хәзер еласаң да юк, нишләсәң дә юк. Зифа ханым, менә безгә дә кызык, тамашачыларга кызыктыр инде. Сез һәр лаеклы ялда бит инде, шулай бит. Менә көнегезне ничек уздырасыз, нәрсә белән шөгыльләнәсез, нинди ризыклар пешерәсез, нинди хоббиларыгыз бар? Мин хәзер бер үзем генә яшим. Мине иптәш менә шушы ноутбук интернет инде. Мине кагылганмы, юкмы, ул минем күз алдымда торырга тиеш. Ул иптәш кебек ул миңа. Күнеке балаларның кайсы да булса, балалар килеп китә, миңа кеше килми тормый инде, кеше килә инде, то китапка киләләр, то булай сөйләшергә киләләр дигән кебек инде. Һәр вакыт ниндидер кыймылдап торабыз инде. Аннан-моннан һәр вакыт аның җае чыгып тора, то журналистлар килә, то миңа барырга кирәк, кайда да булса очрашуга, то әзерләнергә кирәк. Аны ашарга пешерергә яратам инде мин. Бер үзем булсам да, вдруг берәрсе килер, вдруг нитер, менә җайлы-җайсыз килеп чыкмаса, һәр вакыт минем ашарга ризыгым буларга тиеш. Зифа ханым, әмне дусларыгыз арасында каләм ияләре, иҗат әһелләре бармы? Менә кемнәр белән Яршалда язучылар бик күп, безнең Казан кемнәр белән аралашасыз? Булай аралашуым бөтенебез белән аралашабыз. Безнең Яршалы теге минем күп исемсез язучылар тоже хайран. Без җыелабыз, айына 2 тапкыр җыелабыз, аралашабыз, сөйләшәбез, кем нәрсә эшли, кем нәрсә яза. Без алар белән һәр вакыт аралашып яшибез. Мин bütünlüğü aralashma әдәби берләшмә лесен түгәрәге бездә. Без җыелып торабыз, бер-беребезнең хәлне белеп торабыз. Бик күңелле. Менә бер минем тегенчик дип әйтим, менә уже безнең кебек олы яшьтә кешеләргә бер җыелу урыны бит ул. Мин шуның белән әлдәм әйтәм, бу бар. Нишләрик? Әгәр дә шушы әйбер миңа олгайган көнемдә килеп кермәсә, мин килеп кермәсәм шушы әдәбияткә име, мин ул кешеләрне белмәс идем, мин бөтенләй бер нәрсә белмәс идем. Төзүчеләр арасында язучылар йөрми алар. Шуңа күрә мин бу тормышка бик рәхмәтлемен. Шушы шөгылемә рәхмәтлемен. Алла Тәгалә мине шул юлга китереп бастырганга рәхмәтлемен. Зифа ханым, менә интернеттан күреп беләбез инде,
сіз һәр вакыт шундый матур, һәр вакыт бизәнгән, ясанган, сезнең чәчегез матур итеп прическа ясалган, образларыгызны үзегез тудырасызмы? Мин беркемгә дә йөргәнем юк. Үзем эзлим, үзем табам, үземә нәрсә ошый, нәрсә килешә дигән кебек. Артык теге җәелеп тә китмә, артык итеп тә китмә. Кеше алдына басасың икән, чыгып басасың икән, кеше кыяфәтендә булырга тиеш. Кем ничек карый инде? Конечно, бу возрастта инде хәзер Аллага шөкер исән булсак 62 тулды. Барыбер ниндидер халык алдына йөри торган бер рамка булырга тиеш. Мин былай гына мен төзелештә эшләгәндә буянмыйча, нитмичә эшкә йөрмидер. Мине иптәшем әйтәдер, менә мин алганда нинди булгансың, хәзер эшләй булган. Һәрвакыт буянган бул, киенгән бул, шуңа күрә бу минем уже кеше алдына чыга торган киенергә кирәк, җыенырга кирәк, ярты көнеңне ала. Мен очрашуларга йөрү, кешеләр арасында төрлесе бар. Аның кайберсе синең китабыңда кызык түгел, сине карарга килгән, энесенә җибүзенә чаклы тикшерергә. Шуңа күрә җыйнаклык ул минем язылмаган кагыйдә. Зифа ханым, сезгә шундый эчтәлекле, матур, җылы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Сезгә зурдан зур уңышлар телим. Рәхмәт. Апрель айында Түбән Камаллар тагын очрашырбыз, Алла бирсә. Буа театры белән килгән вакытта килегез. Түбән Камаллар безнең инде якын шәһәр. Бик хөрмәт итәм. Бик дуслар күп, авылдашлар күп. Шуңа күрә киләсе очрашканга тиклем.